Kim indi? Мен сол деп атаған айтамын. 3 жыл болса балалар бітенден Үш жыл olsun elliye. Şuna göre bütün Amerika'da da olmadı bağlar. Amerika yaşlar var, yaşların her birisinin bir şey bolası var, bir şey bolası malaylara. Koytarıp bir malayına olga. Bir malayını koytarıp öyle olga. Ota-аналар җыелышына да бу кадәр кеше килгәне юк иде диләр. Мәктәп ябыла дигән хәбәр таралгач, зур өске авылы халкы дәррәү монда җыела. Күрше авылга җибәрмәкче булалар. Ләкин күрше авылга ерак барып йөрергә балаларны ертергә, җайсызрак. Монда инде үзебезнең садик үзебез йөргән, мин дә шушы садикка йөрдем. Шуңа күрә инде үзебезнең балаларны шуна йөртербез дип көтә идек. 43 ел педагогик стажым бар. Һәм шуның 37 елын шушы мәктәптә эшләдем. Хәзер инде шушы вакыт җиткәч, шушы арада ничек мәктәп ябылырга мөмкин? Әле авария хәлдәме? Мондый мәктәп тагын кайда, менә мондый мәктәп кайда ябыла микән тагын? Бу безнең мәктәп, безнең авылның тоткасы бу. Шушы кызлар бүтән эшне апаралар. Менә мин үзем мәчеткә йөрим. Шушы мәчеттә безнең ифтар ашлары була. Биткәнче шушы мәктәп, клуб коллективы әзерли ул ашларны. Әлеге кирпеч бинада 4 вазифа башкарыла. Башлангыч мәктәп, балалар бакчасы, китапханә һәм мәдәният йорты. Кыскасы, бу авылның мәдәни һәм мәгариф үзәге булып тора. Бүген көндә иң борчыган проблема ул түбәнең сафтан чыккан булуы. Ләкин ничек кенә булмасын, бердәм авыл халкы әлеге корылмага йозак эленүен теләми. Мәктәпкә инде 22 ел, безнең 23 ел. Дики мәктәп тузды, сүздә юк, искерде, тузды, түбәләр тузды. Менә түбәдән суага. Инде аны елның елында менеп рәтлибез. Коридорның бер ягында башлангыч мәктәп, икенче якта балалар бакчасы. Монда 7 хезмәткәр эшли. Язгы каникул булганга укучылар юк. Балалар бакчасы һәм мәктәптә 10 бала исәпләнә. Безгә мәктәп бик кирәк. Дөресен генә әйткәндә, киләчәге юк мәктәпнең. Менә шул 1-2 ел Belki biz инде торырбыз, балалар потому что кими. Зур өске татар авылы, хәзер монда 200-дән артык кеше яши. Халык эшләп гомер итә, мал туар асраучылар күп. Менә Дәүлиевлар хуҗалыгы, гаилә фермасы өчен авыл хуҗалыгы министрлыгыннан грант отканнар. Абзар тизеп анда 8 баш савым сыер асрыйлар. Гаиләдә 3 бала. Планнар тагын да зурдан ди авыл җанлы айрат, тик мәктәп ябыла дигән хәбәр кулдан эшне төшерә. Сораганнары бар, 3 гаилә кайтырга теләк белдерделәр. Шушы авылга сезнең авылга кайтыр идек. Мәктәпләр, садиклар эшлиме дип кызыксыналар. Беренче чиратта шуның белән кызыксыналар алар. Авыл халкын аңларга була, иске булса да туган авыл мәктәбе күңелгә якын. Ул ябылу сала халкын рухи яктан какшата. Тик сабыйларның якты, җылы заманча мәктәптә белем алырга хакы бар ди мәктәп директоры. Иске мәктәптә укыганчы яңа мәктәптә укулары икенче булыр дип уйлыйм инде. Бар условия икенче булыр инде, хәзердә тәгә оборудование да кайтар инде ул. Но мәктәп ябылган очракта да инде укытучылар эшсез калмас дип уйлыйм инде мин, чөнки минем әле безнең әле укытучыларыбыз яшь. Безнекен япсалар балаларны күршедәге Көмешкүл авылы мәктәбенә йөртеп укытырга туры килер дип фикер йөртә халык. Хәзер анда ремонт бара, ул зур өскедән 4 чакрым ераклыкта асфальт юл. Бу мәсьәләгә ачыклык кертү өчен без Мамадыш районы хакимиятенә мөрәҗәгать иттек. Ябу һәм күчерү турында сүз алып бара алмый. Көмешкүл янында тагын бер авыл бар, ансыда инде Олы яз лицейы дип атала. Әгәр инде бөтен балаларны җыясы булса, бәлки Олы яз лицейына җыярлар иде дип әйтәм. Шуңа күрә бу бүгенге көндә үз ягыннан сүз генә булып бара. Узган ел районда бер башлангыч мәктәп ябылган була. Югары Ек авылында башлангыч мәктәп ябылды, инде аның нәрсә сәбәпле 3 бала районга гаиләсе белән күчеп киткәнгә күрә, инде 2 бала гына нәрсә итеп тоту файдалы ту. Шуңа күрә аларны катнаштырып бүтән мәктәпкә йөртәләр бүгенге көндә автобус белән. Зур өске авылы халкын борчыган тагын бер нәрсә бар. Мәктәп ябылса, мәдәният йорты ишегенә дә йозак элмәсме, чөнки барсы да бер түбә астында. Инде мәктәп ябыла икән, клуб калачак, чөнки анда газ кергән, котельный бар. Библиотекалар безнең шунда авыл библиотекасы. Бүлмәләрдә шулай ук нәтиҗәсендә булса кулланылыр инде. Безнең пункт юк, менә бу авылда бер бүлмәсендә пункт булыр. Узган ел моңа охшаш хәл Күкмара районының Камышлы авылында да килеп чыккан иде. Мәктәп тузганга, аны ябып 16 баланы күрше авылга автобус белән йөртергә җыенганнар иде. Ләкин авыл халкы ризасызлык белдергәннән соң район җитәкчелеге башлангыч мәктәпне ремонтлау өчен акча таба һәм ул хәзер элеккечә эшләвен дәвам итә. Менә Арча районы Уртапшалым авылында балалар кимү сәбәпле 9 еллык мәктәп башлангычка калган. Мамадыш районы зур өске авылы мәктәбенең язмышы әлегә билгесез. Без укыган мәктәп ябыла, авылыбызның киләчәгенә бит шулай итеп нокта куела.
Мамадыш районунан Илдар Сафиуллин, Гадел Меңдубаев, Яңа Гасыр каналы.